Her kişinin ezme kupma oңышында мен иң төп рольне әтияни һәм мәктәп уйный дип саныйм. Һәм менә минем бүген бер кадәр китапларым чыккан икән. Мин үземне теге иҗатка килдем дип саныйм икән. Бик рәхмәтлемен мәктәп елларына һәм беренче укытучым Әсма апага. Ул бит сер түгел, мәктәптә башлангычта еш итеп теге бер куплет шигырь язарга бирәләр, 3-4 җөмләдән хикәя язарга бирәләр. Һәм менә еш итеп алып килгән шушы иҗат үрнәкләрен Әсма апа мөгаен алардан индидер орлык күргәнме, яшь ленинче ялкын журналына, газетларына җибәрә иде. Һәм Алланың рәхмәте белән менә шул 2 куплет булган шигырьләр яшь ленинче газетасында басылып та чыга иде. Безнең әти белән әни укытучы булып эшләделәр. Әни башта мәктәп китапханәсендә эшләде һәм гомер буе өйдә төп байлык китап булды. Кая гына барсалар да, кеше кибеттән хрусталь күтәреп кайтканда безнең әти белән әни яңа чыккан китапны алып кайталар иде. Менә шушы рухи байлыкка күнектергәннәре өчен, рухи байлыкны югары куя белергә өйрәткәннәре өчен әйткәнчә мин менә әти-әниемә һәм беренче укытучым Әсма апага рәхмәт дим. Иҗатка җимне мин һәр вакыт тормышның үзеннән алам һәм кешеләрдән алам. Казан утлары журналында эшләгәндә минем ярты гомерем юлда үтте. Казанга барам, автобус белән яки такси белән Казаннан кайтам һәм 3 сәгатьлек юлны бушка үткәреп булмый бит. Янәшәмдә кемдә була? Таксист булырга мөмкин ул, яки автобуста пассажир булырга мөмкин. Шунда ук сүзгә керешеп, гадәттә без юл буе сөйләшеп барабыз. Мин әйтмим, һәр кешенең сөйләгәне бер китаплык яки бер хикәялек азык була дип. Ләкин менә ни хикмәттер, юлымда һәр вакыт минем тормыш юлы маҗарага бай булган кешеләр очрады, яхшы кешеләр очрады. Һәм аларның гыйбрәтле тормыш юллары менә минем бүтән китапларыма азык булды. Авылга кайткач, менә Чишмәгә баргач апалар белән сөйләшеп торасың бит, өйгә чәкчәк пешерергә киләләр, кунакка киләләр һәм һәр вакыт әйтәләр инде. Синең янда сөйләшүе куркыныч, чөнки син менә тыңлап көлеп кенә утырасың да күп тә үтми хикәяңә безне кертеп куясың дип. Алар инде ачуланып түгел, гадәттә менә җиңелчә ирония белән яратып кына әйтәләр. Һәм бик рәхмәтлемен, тагын бер тапкыр кабатлавым, Аллаһ Тәгаләгә юлымда һәр вакыт яхшы кешеләр насыйп иткәне өчен. Мин кичкенә чактан ук пьесалар укырга ярата идем. Менә ни гаҗәп, безнең татар халкының бер үзенчәлеге инде ул. Пьесаны бит гадәттә сәхнәгә куяр өчен язалар. Безнең татар укучысы ул пьесаларны укый. Мин дә йотлыгып менә Туфан абыйның әсәрләрен, Хайвахит әсәрләрен, Кәрим Тинчурин пьесаларын укый идем. Шул геройларны хыялымда үземчәле уйната идем. Һәм мәйдан журналына эшкә килгәчтен Туфан абый белән танышканнан соң мин аңа ничектер әйттем дә, мин сезнең иҗатыгызны бик яратам дип. Ул әйтте, әни үзең дә язмыйсың, син бит хикәяләр язасың. Тот та пьеса яз ди, алай укырга яраткач ди. Миңа ул менә теге көтелмәгән бер тәкъдим кебек булды да, мин Алланың рәхмәте белән Адашкан юл дигән пьеса язып куйдым. Ул менә бүгенге көндә Баш куян тезләренә дигән исем белән Татарстанның, Башкортстанның бөтен халык театрларында бара. Һәм тәвәккәллек итеп язган әсәремне беренчедән мин җибәреп карадым яңа татар пьесасына. Аннары соң Туфан абыйның үзенә укыттым. Ул иренмичә миңа яңадан шалтыратып, телефоннан, телефоннары иде ул вакытны бер 40 минутлык миңа дәрес бирде. Мин аны мастер-класс дияр идем. Һәм менә шушы звонок өчен мин Туфан абыйга гомер буе рәхмәтле булырмын мөгаен. Аның киңәшләреннән соң, менә булдырасың дигән сүзеннән соң, әлбәттә ул беренче кыймак инде ул хәтле теге мактанырлык та булмагандыр. Менә иңнәремә канат үскәндәй, мин инде шул драматургия өлкәсендә үземне сынап карарга булдым. Турусын әйткәнгә, ачуланмады Ширә. Булай кеше күлдереп, тырынып йөрмә инде син. Көләсе килгән кеше көлсен. Кичә Алкар, эш кеше, даны чыккан хатыннан бүген Аллаһ юлына басуыннан нигә эшәкелек эзләргә? Шәмсинур әбигә мең рәхмәт.
Күңел күскәйләрен ашырга ярдәм итте. Әҗире дә үзенә изгелек булып файда күрсә иде. Кәшиф апа, мин инде Сабирҗан абыйга да әйттем. Сиңа да шуны кабатлыйм. Миннән түгел. Ходайдан сорагыз кичерүне. Әдәби тәнкыйть җитәрлек дәрәҗәдә түгел дип саныйм. Аның инде ике ягы бардыр. Беренчедән, безнең менә үзенчәлегебез кешенең кимчелекле ягын күрсәтеп бирәсең икән, инде икенче берәү үпкәли башлый. Үзебез күреп торабыз, матбугатта ничектер кеше күзе алдында инде шәхси очракларга күчеп бер-берсен каралту китә, әз генә булса да кемгәдер кырын сүз әйтелгән очракта. Менә мин бик рәхмәтлемен Дания Пазахидуллинага, Гөлфия Гайнуллинага, Нурфия Юсуповага, Әлфәт Закирҗановка, бәлки әлмә тагын күпләрне әйтми калдырганмындыр. Ниндидер яңа әсәр басылып чыкканда, яки яңа драма әсәре сәхнәгә менгәндә, менә алар үз сүзләрен әйтәләр. Миләүшә Хәбетдинова менә кискен итеп үз сүзләрен, үзе уйлаган фикерен ачыктан-ачык чыгара матбугатка да, социаль челтәрләргә дә. Тәнкыйть һичшиксез кирәк, чөнки һәр вакыт йон уңаена гына сыпырып, мактап тору ул беркайчан да беркемне дә үсешкә китерми. Дөресен әйтәләр икән, хәтта ул синең күңелеңә катырак бәрелсә дә, сиңа ул ошап бетмәсә дә, аны кабул итәргә кирәк. Бүгенге көндә менә минем өстәл китабым Әмирхан Еники повестлары. Шуңа күрә менә аның теле, аның моңы, аның геройларының психологиясе элек-электән гашык иттергәнгәме, мин әдәбияттагы остазым дип, нәкъ менә Әмирхан Еникине әйтер идем. Бүген театрда эшләү дәверендә Аяз Гыйләҗев прозасын менә тагын да тирәнрәк өйрәнгән саен, мин аның әсәрләрендәге моңга нәкъ менә Әмирхан Еникидәге кебек гашык була баруымны сизәм. Һәм геройларының шул хәтле күп катлы булуына, bir тапкыр, ике тапкыр укыган сайын аларда яңалык аша баруына шаккатам. Һәм шуңа күрә өстәл китабым янына бүген менә Аяз Гыйләҗев китаплары да өстәлде. Сүз башында мин менә мәктәптә шигырьләр язып, ипләп кенә шул үзем дә сизмәстән иҗат юлына килдем дигән идем бит. Ләкин мин Кадир Сибатуллин шигырьләрен укыганнан соң, менә чын шигърият шушлай була икән, үзенең моңы булган, үзенең менә калыбы булган шигърият менә шушлай икән диеп, аннары инде Хара Сәйюпларны, Зөлфәтләрне укыганнан соң, үземнең шагыйрьлегемә тамга суккан идем. Ләкин бит ул күңел сине тыңлап тормый, шигырьләр ул барыбер туа тора, җырга әйләнә тора. Һәм әти белән әни миңа һәр вакыт инде нигә син шигырьләреңне бер җиргә тупламыйсың, нигә аларга шул хәтле битараф карыйсың дия менә узган ел үзләре минем туган көнемә бүләк итеп, минем менә шул бәләкәй чакта язган, яшьтән басылган шигырьләрдән башлап бүгенгә көнгә хәтле язылган шигырьләрне менә Җылы эзли җаннар дигән китап итеп дөньяга чыгардылар. Иң беренче чыккан китабым менә Болытта җиләк үсә дип атала ул. Балаларга тәгаенланган иде. Бу үз балаларым кичкенә чакта көн саен гадәтебез бар иде. Бер көнне мин әкият сөйлим кызыма, икенче көнне ул уйлап чыгарып әкият сөйли. Һәм тора бара, мин әйтәм, нишләп әле бу уйлап чыгарылган әкиятләрне, хикәяләрне кәгазьгә төшереп куймаска дидем дә, минем өйдә язу өстәлем юк. Идәнгә сузылып ятып, алдыма кәгазьләрне җәеп куеп, ручка белән рәхәтләнеп язарга ярата идем. Менә шул рәвешле язылган, балалар өчен язылган хикәяләр шушы китапка тупланып, Мәгариф нәшриятында дөнья күргән иде. Яшүсмерләр өчен язылган, менә бу мин гашык булдым дигән китабым өчен дә мин балаларыма рәхмәтле. Беркадәр менә аларның күңел түренә үрелеп карау, алар уртаклашкан серне бер үзем генә калгачтын, ничектер күңелемдә яңарта килү, улым сөйләгәннәр, аларның классташларының проблемалары кәгазьгә төшеп, менә мин гашык булдым дигән китапта дөнья күрде. Кешеләр сөйләгән вакыйгаларны әрәм булмасын әле дип, юл язмалары дип, шундый бер рубрикага җыя башлаган идем. Ак читек дигән китапта шушы юл язмаларны туплап, аерым бер блог итеп бирдем мин. Ак читек ул безнең Казан утларында басылган повесть, һәм мактанып та алыйм, әлеге повесть кергән менә бу китап ел китабында җиңүче дә булды.
Шоллыдан читтә яшәсәк тә, безне теге әдәби мөхиттән булар читтә дип кызганырга һич тә кирәкми. Безнең менә Шоллыда, Шушук театр бинасында Шоллы язучылар берлеге урнашкан. Әлеге берлекне күренекле язучы Факил Сафин җитәкли. Һәм менә кайнап торабыз дияр идем. Әдәби кичәләр дә үтә. Язучылар бергә җыйналып, хәтта чәй шу өстәле янына утырышканда да безнең ул менә түгәрәк өстәлләргә, әдәби дәресләргә үзенә күрә бер мастер-классларга әйләнә. Шуңа күрә Шоллыда яшәп, без каядыр теге әдәбияттан ерак дип уйларга кирәкми. Беренчедән, без хәзер шул хәтле күп информация булган чорда яшибез. Һәм WhatsApp хәбәрләрендә булсын, социаль челтәрләрдә булсын, без хәтта җөмләне язганда игътибар итәсездер, менә рәхмәт дигән сүзне споест дип язарга гадәтләндек бит. Ни хикмәттер, менә ашыгабыз һәм безгә конкрет кыска һәм вакытында булсын. Ләкин икенче якта бар, кыскалыкта осталык ди безнең халкыбыз. Кыска әйберне язу ул котышкыч авыр. Хикәя жанры бит инде нигездә менә бер вакыйганы үз иченә алып, һәм мөмкин хәтле кыскарак форматта бирүне күздә тота. Ләкин менә зур бер повестьны язуга караганда 6-7 битле хикәяне язу ул бик авыр, чөнки бик җаваплы. Бу очракта менә калын романнардан һәм озынрак тоелган повестлардан менә буларны яшь буынга ничек укытырга дигән сорау туганда, мин үзем аудио китапларны тәкъдим итәр идем. Аллага шөкер, менә Татарстан китап нәшриятында да хәзер безнең татар китаплары аудио форматта шактый дөнья күрде. Яшьләр бит инде күбрәк кулакчын белән йөри. Алар урамда да кулакчын белән, автобуста да, хәтта машинада барганда да. Шуңа күрә татар китапларын яшь буынга укытуның менә бүгенге көндә отышлы бер юлы менә шушы аудио китапларга реклама ясау. Безнең менә бу тормышта яшәүебез ул үтеп барыш кына. Һәм шушында кылган гамәлләребез өчен без иртәме соңмы Аллаһ Тәгалә каршында ахирәттә җавап тотачакбыз. Һәм менә мин язучы каләме алганмын икән кулыма. Менә шушы үзем ачкан, үзем аңлаган хакыйкатьне укучыларым белән бүлешергә телим. Менә шушы үтеп барган дөньяда Аллаһ Тәгалә кушканча яшәп, ул тыйганнардан тыелып, беркемне рәнҗетмичә, менә шушы дөньяда хуҗа барлыгын белеп яшәсәк иде, ул вакытта без түрәләрдән дә курыкмас идек, эш урынында җитәкчедән дә курыкмас идек, күршедәге исерек ирдән дә курыкмас идек. Безнең курку хиссе менә шул бу дөньядан үтеп киткәннән соң Аллаһ Тәгалә каршында без ничек җавап тотачакбыз? Шушы курку хиссе генә булыр иде бездә. Менә кулымнан килгәнчә китапларында чагылдырга телим. Менә мин үземнең миссиям дип шушы әйберне саныйм. Ләкин кешеләр минем белән килешәме, юкмы, алар минем фикеремне дөрес дип табамы, юкмы, бу аларның шәхси эше. Чөнки минем каләм алсам да үз фикеремне кемгәдер көчләп тагарга һич кенә дә хакым юк. Аңлы укучы үзе кирәген үзе китаплардан табар дип өметләнәм. Кулына каләм алырга теләгән яшьләргә мин шундый гына киңәш бирәр идем. Беренчедән, әлбәттә, Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән ниндидер илһам була. Икенчедән, яшь кешеме, олы кешеме кулына каләм алган кеше табигать белән бергәлектә яшәргә тиеш. Менә табигатькә чыгып, агачлардагы яфракларны, елганың ничек акканын, чәчәкнең ничек бүрегә тулышканын күреп соклана белмәсәң, буларны кагазга төшерә белмәсәң, китапның, әсәрнең көче бик камил була алмас иде. Өченчедән, тормышның һәр өлкәсеннән менә үз күзәтүләреңә үзең нәтиҗә ясый белергә кирәк. Кешеләрне өйрәнергә кирәк, аларның холык-фигылен. Һәм иң мөһиме, кеше кылган гамәлгә син язучы буларак үз бәяңне бирергә тиешсең. Төп шартның беренчесе башкалар язганны уку, сүздә юк, бу һичшиксез иң алда торган шарт. Һәм икенчесе, гомумиләштереп әйтсәк, дөньяны күзәтү, дөньяны өйрәнү. Булай каядыр языйм әле дип кенә килеп утырып, уйлап чыгарып кына ясалма әйбер язган очракта, ул миңа калса бер генә кешенең дә күңелен җылытмаячак.